2021 елның соңгы җомга иртәсендә сезне мин Гөлназ Ибраһимова һәм яңалыклар чыгарылышының иҗат төркеме сәламли. Без турыдан туры эфирдә эшлибез. Төбәкләр юл шелтәрен үстерүгә үз гаризаларын бирергә тиеш диде ел сайын үткәрелә торган матбугат конференциясендә Россия президенты Владимир Путин. Күп балалы гаиләләргә җир кишәрлекләре бүлеп бирү һәм әлеге территорияләрне алга таба үстерү турындагы мәсьәләне Татарстан журналисты Кирилл Шлыков үткәрде. Президент Россия Федерациясендә инфраструктураны үстерүгә зур акчалар бүлеп бирелә дип җавап бирде. Бу ихтыяҗларны проектларга кертергә генә кирәк. Төбәкләр юл шелтәрен үстерүгә үз гаризаларын бирергә тиеш. 2021 елда Татарстанда җир кишәрлекләре бирү исемлегенә 66 меңгә якын гаилә кертелгән. 42 мең күп балалы гаилә җир кишәрлекләре белән тәэмин ителгән, 24 мең гаилә бушлай җир участогы бирүне көтә. Казанда 6600-дән артык гаиләгә җир кишәрлекләре бирелгән. Бүген күп балалы гаиләләргә без җирне бирәбез икән, ул җир өчен, ул участоклар өчен инфраструктура мәсьәләсе дә бик актуаль. Чөнки балалар алар бит мәктәпкә йөрергә тиеш. Алар өчен һәм аларның әти-әниләре өчен хастаханәләр дә булырга тиеш. Аннан балалар ниндидер спорт белән шөгыльләнәләр, музыка белән шөгыльләнәләр. Шуңа күрә шундый да тәрбия учреждениялары, укыту учреждениялары да шунда ук булырга тиеш.